Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле кич, хөрмәтле Ирак араларны якын итеп, эш көннәрендә вакыт табып, изге ният белән килгән тамашачылар. Исәнмесез? Biz sizni әлеге Unix концертлар залында күрергә бик шатбыз һәм безне бүген барыбызны бер теләк, максат берләштереп тора. Сез тамашачылар, без артистлар барыбыз бергә Анжела Вавилова исемендәге хосписка һәм бик күп популяр җырлар авторы инвалид Ирек Габдрахмановка ярдәм итү теләге белән янабыз. Татар җырлары белән рухланып, моңланып һәм әлбәттә инде бер-беребезгә ярдәм итеп яшик. Менә нәкъ шушы девиз астында узачак бүгенге күркәм концертыбызда. Алдан ук барлык килгән тамашачыларга зур рәхмәтебезне җиткереп калабыз. Һәм инде әлбәттә көчле алкышларны онытмыйбыз җәмәгать. Бу күңелле концерт булачак. Бу истә кала торган концерт булачак. Һәм инде безнең зур ярдәмебез дә булып барсын иде. Безнең көчле алкышлар Unix әйдәгез әле бер дөрләтеп, көчле итеп, алкышлап алыйк әле рәхәтләнеп. Инде бүген чыгыш ясаячак җырчыларыбыз, артистларыбыз алар чыннан да хәйриячелеккә һәм ярдәмгә бик тә атлыгып торалар, чөнки һәрберсенең шушы тормышта изгелеккә, хәйриягә үзенең карашы бар. Менә мәсәлән, чираттагы җырчыбыз. Менә хәзер концертны ачып җибәрәчәк җырчыбыз бик күпләрегезгә таныш кызчык дип әйтәбез. Без аны Голос проекты финалисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Ул кичкенәдән ятим балалар йортына йөри икән. Үзенең барлык кирәкмәгән уенчыкларын җыеп, яисә яңаларын да истәп, әти-әнисе белән шунда алып барып бирә икән. Һәм бу аңа кичкенәдән сиңдерелеп үскән шундый бер гадәт. Һәм сезгә дә, хөрмәтле кунаклар, әлеге күркәм җырчыны көчле алкышлар белән каршы алырга тәкъдим итәбез. Каршы алыгыз, Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Şabam haman
Қадірлі тамашашылар, мең рәхмәт сезгә шундый чарага килгәнегез өчен. Чөнки сез чыннан да бик изге, зур эш эшлисез, изгелек эшлисез. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәм инде чираттагы җырымны мин җырлыйм Фәрит абый Мифтахов белән. Бу безнең бергә иҗат иткән җырыбыз була белсәң иде кирәкле. Рәхәтләнеп, бәхетле мин диеп, әйтә алам кая булсам да. Бар куәтле сөйгән халкым минем, яшим бит мин Татарстанда. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Белсәк, иде юлыбызны, якты эзләр генә калдырып. Их, ичмасам, эшләп күрсәтте дип, сөйләсәләр иде сагынып. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә, халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. İman nurlarına urun җитә бит ул күңелдә. Барасы бар Ходай юлларына, яшисәләр җирдә бер генә. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Заяларга әрәм итми әле, гомер дигән ул бүләкне. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Туган җиргә, туган халкыбызга була белсәң иде кирәкле. Рәхмәт. Рәхмәт.
Сәйдә Мөхәммәтҗанова әле бүген конкурста Татар кызы 2017 ел Казан шәһәре конкурсында катнашты. Бик матур үтте. Әлегеннән кайттык. Әлбәттә, җиңүчеләре Авия Төзелеш районы булды һәм Идел буе районы егете булды. Шуңа күрә Сәйдә безнең бөтен җирдә өлгереп бетә алмай. Бик зур рәхмәт. Бәхет кошын кемнәр күрде икән, кемнәр тотты аның канатын. Шул бәхетне гомер буе кулларымны мең кат канаттым. Тоттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Бәхет кошы нинди илләрдә син, кай якларда уя өлгертең. Өметләре сөйгән бик күпләрне, өмет биреп кабат терәтең. Тоттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Бәхет кошым адаштымы юлын, тарсындымы күлгін таулардан. Миңа килер канлар җилперкенең, мин көтәм яңадан. Тоттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Тик бәхетле булу хакына. Бик зур рәхмәт. Фәрит Мифтахов. Безнең биюче кызлар Альбина, Динара. Безнең мең рәхмәтләр, безнең көчле алкышлар һәм шулай ук безнең һәрбер җырчыбыз икеләтә рәхмәт хаты белән, шушындай диплом белән һәм инде чәчәк бәйләме белән бүләкләнә. Бик зур рәхмәт. Алкышларга күмик. Кылган изгелекләребез үзебезгә меңе белән әйләнеп кайтсан иде.
Айруча оештыручыларга, алып баручыларга һәм җырчыларга бик зур рәхмәт. Һәрбер кеше килгән, монда үзенең өлешен керткән. Бу бер фикердәшләр дип уйлыйм. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Инде мин иң яраткан сүзләремне милләтебезгә, халкыбызга, динебезгә, дәүләтебезгә бергә эшләргә насыйп итсен иде. Бәхетле булыйк, бергә булыйк, аерым торыйк. Күңеле һәрвакыт изгелектә булучы Фәрит Мифтахов һәм әйтеп узарга кирәк, шундый ук дипломнар һәм рәхмәт хатлары белән безнең барлык артистлар да бүләкләнәчәк. Сез әлбәттә инде һәрбер артист өчен шулай ук куанып торырсыз. Инде без алга таба Гөлназ дәвам итик. Әгәр дә без алга таба дәвам итсәк, Фәрит Мифтахов турында берничә сүз әйтеп китик. Ул безнең бик күп хәйрия концертларында катнаша. Ул хәйрияче, Татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе, Булгар хәйрия фонды җитәкчесе. Һәм инде без аны әле шулай ук автор, башкаручы буларак та беләбез. Һәм аның фикеренчә, изгелек ул финанс яктан гына ярдәм итү түгел, иң беренче чиратта кешегә карата мөнәсәбәт һәм хөрмәт. Әйе, ул шулай итеп изгелекләр кылып йөри, әйткәнемчә бик күп хәйрия концертларында җырлый һәм гомумән җыелма концертларда да шибәр кызлар белән шактый еш дуэт башкара. Монда аңлашыла, нишләп әле бергә дуэт башкармасын, алар бер-берсенә туры киләләр. Янында һәр вакытта да менә шибәр аңа нәкъ миңа туры килгән кебек, бөтен кызлар да туры килеп тора. Миңа калса бөтен сүз шунда гына аның. Бәлкем янындагы кызлар чынлап та шибәрдер, ничек уйлыйсың, а? Гөлназ, мен инде бүген хәйрия концерты булгач, без матур гына әйтеп чыгып, матур гына әйтеп игълан итеп, һәр вакыттагыча түгел итеп дәвам иттербез дигәнем тагын булмады. Тагын бүген дә күреп торам, минем синең белән алып барып күпме нервым бетәчәк. Синең белән һәр вакыт шулай бит, Гөлназ. Үзеңнең озын күлмәгең астыннан 20 см үкчәле туфлиларыңны киеп чыгасың да, мин Айваздан озын дисең, мин кемнедер әйтмәкче булам, мине һәр вакыт бүлдерәсең. Айваз, син тынычлан хәзер. Әйдә, тынычлан, тирәнтеп сулыш алыймы? Без бүген шундый зур дәрәҗәле концертны алып барабыз. Әйдә, гармониядә булыйк, бер дулкында булыйк. Менә хәзер икәү бергәләшеп чираттагы җырчыны игълан итәрбез. Ярыймы? Сөйләштек алайса. Сөйләштек, әйе. Хөрмәтле тамашачылар, Сәхнәдә Гөлнара Габидуллина дуслар каршы алыгыз. күз тиде. Гөлнара Габидуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Ак күгәрчен, күк күгәрчен, бәхет безгә теләсен. Язмышыңа ни язылса, барыбер шуны күрәсен. Ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә күгәрченнәр очсыннар парлап. Бу дөньяда яшәгәндә саф йөрәк белән ярат. Ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә күгәрченнәр очсыннар парлап. Бу дөньяда яшәгәндә саф йөрәк белән ярат. Түзәрсең, йөрәк түзәрсең, түзми кая барасың. Түзем булырга өйрәтә тормыш адәм баласын. Ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә күгәрченнәр очсыннар парлап. Бу дөньяда яшәгәндә саф йөрәк белән ярат. Ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә күгәрченнәр очсыннар парлап. Бу дөньяда яшәгәндә саф йөрәк белән ярат. Әйдәгез, әйдә. Ышанычны югалтырлык, мәхәббәтең булмасын. Күлләргә янганчы янма, көлгә калмасын. Бергә ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә күгәрченнәр очсыннар парлап. Бу дөньяда яшәгәндә саф йөрәк белән ярат. Ак күгәрчендә канат, күк күгәрчендә канат, зәңгәр күктә
Рәхмәт, дуслар. Гөлнара Габидуллина безнең алкышлар шулай хәйрия концертында бик еш катнашучы җырчыларыбызның берсе. Гөлнара Габидуллина. Гөлнара өчен ни кызганыч, хәйрия эш аеруча якын, чөнки аның туганы инвалид. Менә хәйрия концертларында Гөлнара, инде Гөлназ әйтеп китүенчә, бик еш катнаша. Күп артистлар катнашкач, бердәмлек хисе арта һәм ярдәм итү теләге туа дигән фикердә тора ул. Без әкренләп лирикага күчеп алыйк, айлы төннән илһам җыеп алып, ак кәгазьгә сибәм сагышым, шәмнәрем дә сәгать саен кими, хәтерләтеп гомер агышын. Әлеге шигырь юлларын шулай ук безнең ярдәмгә мохтаҗ авторыбыз Ирек Габдрахманов иҗат иткән. Тумыштан инвалид Ирек Габдрахманов бүгенге көндә Германиядә яши һәм аның иң зур хыялы үзебезгә, туган якларыбызга әйләнеп кайту. Һәм Ирек абый милләттәшләре белән интернеттан аралашып тора. Менә җырчы Рәсим Низамов белән алар шулай ук интернетта хәбәрләшкәннәр һәм Ирек абый аңа үзенең җырын тәкъдим иткән. Һәм бүгенге көнгә кадәр алар шулай ук аралашып торалар. Һәм менә хәзер әлеге сәхнәдә бу концертта Татарстанның атказанган артисты Рәсим Низамов Ирек Габдрахманов иҗат иткән шигырьгә язылган җырны башкарачак. Әлеге җыр Германияга, Ирек әфәндегә зур сәламнәр булып барып ирешсен иде. Безнең көчле алкышларыбыз сәхнәгә Рәсим Низамовны дәшәбез. Кайталар сандугашчыларым уяларын сагын, тормыш кырып җибәрәләр моңлы көйләрен суза. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Сандугашым, сыйгасың кыш тугансың син сайрарга, тормыш юлын узабыз без син җырлаган җырларга. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Bizler җиттәш китәсез, сез узак тормый кайтыгыз. Сезнең моңсыз яшәп булмый сагынабыз сезне без. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Эх, сандугаш, сандугаш, сайрый талларда, күңелләрне күтәрә ул көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Көчләр бирә җаннарга, көчләр бирә җаннарга. Хәерле кич. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр.
Менә шушындай изге эшләрдә гел шулай бергә булырга, бердәм булырга язсын. Шушы бергәлектән Ходай безне айырмасын. Чираттагы җыр әлбәттә, инде безнең алып баручыларыбыз әйтте, Ирек Габдрахманов көе һәм сүзләре йөрәгеңә үтеп керер. Yürek minde, minim yürek sinde, senin kuzler minim kuzlerde. Kaynar utta yanır, jalak hisler tatıp, kirek tügül hatta süzlerde. Var bir tügül bulup, kirpigine konup, jalak paraşımdan ererme. Manglar şaran bulap, mehabbetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Sin ol benim canım, min ol senin canım, bir-bir üçün biz kirek. Saralı küzlerde, şırlağın ürlerde, bir-bir üçün biz direk. Var bir tügü bulup, kirpigine konup, jalak paraşımdan ererme. Manglar şaran bulap, mehabbetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Sandıgaçlar bulayıp, kalga ışıp kunayıp, manga kumik nazlı kişilerine. İşitmesin şitler, soğutmasın jiller, yürekteki kaynar hislerine. Var bir tügü bulup, kirpigine konup, jalak paraşımdan ererme. Manglar şaran bulap, mehabbetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Var bir tügü bulup, kirpigine konup, jalak paraşımdan ererme. Manglar şaran bulap, mehabbetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Yüreğine ütüp kirerme. Yüreğine ütüp kirerme. Расим Низамов. Татарстанның атқазанған артисті Расим Низамов. Расим Низамов. Тағын бір айт әлі. Расим Низамов. Тағын бір. Расим Низамов. Тағын бір. Тоқтан, гүлнасың ішесің сен? Мен білесің, мен тыңлайым. Мен тыңлайым һәм аңларға тілейм. Не үшін тамашашы Ира Тауышын
хатын кыз тавышына караганда яратыбрак кабул итә. Ну, ничек әйтеп аңлатып икән инде? Чөнки миңа калса ир-ат затлырак, абруйлырак, биегрәк бит ул. Ой, Аллам, кайсы җирегез белән абруйлырак, Сезнең бит машина, футбол, балыкка барудан башка сүзегез дә юк. Гел шул вакыт турында гына сөйләшәсез. Инде куркуларга килгәндә, име? Сез гомумән өйләнү турында да, гаилә кору турында сүз чыгарсак, сез гомумән куркып каласыз. Әнә мәсәлән, эстраданы гына алыйк. Салават Миниханов өйләнүен, үзенең фамилиясын бирергә курка. Үзе Миниханов булып йөри, име? Хатыны Гүзәлем генә куркакларсыз. Ай, курку турында гына син зря әйттең. Нишләп? Чөнки хатын кызның дөньясы үзе бер зур курку бит ул. Менә хәзер санап карыйм, име? Сез нәрсәләрдән куркасыз? Сез күсе тышкандан куркасыз, караңгыдан куркасыз, җирчыклардан куркасыз. Сез тазарудан куркасыз, Менә юк чыннан да, менә хәзер халык та минем белән килешер, сез барыгыз да диярлек диета тотасыз. Сез диета тоткан аркада безгә ир-атларга да диета тотырга туры килә. Чөнки өйдә яшел салат яфрагы белән творогтан башка бер юк. Аннан соң ирләр эчә дип зарланасыз. Конечно, ашарга булмагач. Юк, син беләсезме, син куркаклар дисең. Без хатын кызлар куркак булсак, име? Ир-атлар алдакчы. Килешәсезме, хатын кызлар? Алар бит, име? Балыкка барабыз диләр дә кая барып тора? Мунчага барып утыралар. Әгәр дә пешергән әйберебез ошамаса, мин инде эштә ашап кайттым дип матур гына елмаерга тырышалар. Һәм куркуга килгәндә, без тышканнан курыкмыйбыз. Эме бит хатын кызлар? Тышкан бит ул мех. Ә мех күргәч хатын кызда шундый реакция. Ну менә нишләтергә инде, сезне хатын кызларны шундый сөйкемле, үз сүзле, ягымлы, усал хатын кызларны, Җырлатырга айбас. Менә хәзер үк җырлатырга кирәк. Шундый хатын кызларның берсе инде сәхнәгә чыгарга әзер. каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Нурзәдә. Сезнең алкышлар, Уникс! Hayırlı kişiler barışına da. Rüstem Zakon sizlerine yazılgan jarımız. Bәхет тілейм, шын көңілден бәхет. Исәнлік, саулық, сәлеметтік тілейм сізге. Кешеләргә теләкләрем изге, дуга кылам җирдән киткәннәргә. Бәхет тулы сөю кәсәләрен bir Худайым өмет иткәннәргә. Саулык телим җирдә исәннәргә, очмак телим кире киткәннәргә. Бәхет телим бәхет көткәннәргә, ярын телим барын көткәннәргә. Саулык телим җирдә исәннәргә, очмак телим кире киткәннәргә. Бәхет телим бәхет көткәннәргә, ярын телим барын көткәннәргә. Яман уйда йөрлим дошманга да, хәсрәтләргә мине салса да. Дуслар белән әзер бүлешергә, бер йотым су бары калса да. Саулык телим җирдә исәннәргә, очмак телим кире киткәннәргә. Бәхет телим бәхет көткәннәргә, ярын телим барын көткәннәргә. Саулык телим җирдә исәннәргә, очмак телим кире киткәннәргә. Бәхет телим бәхет көткәннәргә, ярын телим барын көткәннәргә. Худай бирә безгә бар нигъмәтне, алам дисә ала биргәнен. Гөнаһ җимик әйтмик авыр сүзләр, бик тиз үтә гомер дигәнен. Саулык телим җирдә исәннәргә, очмак телим кире киткәннәргә. Бәхет телим бәхет көткәннәргә, ярын телим барын көткәннәргә.
Менә шулай бергә яшик, бердәмләшеп яшик. Барыбыз да сау сәламәт булыйк. Бик зур рәхмәт сезнең барыгызга да. Рәхмәт бик зур. Нурзәдә, кіріп кетәргә ашықма, күлмәкләрің матур, өзің матур, име? Тамашачы сен тағын бір тапқыр күрсін, көчлі итеп алқышласын. Хайрия концертыбызның қунағы жыршы Нурзәдә. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Менә рәхмәт дигәннән концертыбызның исеме мең рәхмәт. 300 сайын рәхмәт сүзе яңгырый. Нурзәдә үзенең рәхмәтен иң беренче чиратта әлбәттә инде әнисенә юллап кала. Һәм шуннан да уйлап карасак, безнең рәхмәтебезгә иң лаеклы кешеләр ул әлбәттә безнең әти-әниләребез. Һәм алар өчен без һәрвакыт рәхмәтле һәм әлбәттә инде картлык көннәрендә алар өчен терәк булу безнең зур бурычыбыз. Шулай бит? Чынлап та шулай, аның шулай икәнлеген беләбез. Һәм менә әле күптән түгел генә булып узган әниләр көнендә Instagram социаль челтәренә кереп карадыңмы син? Анда бөтен кеше әнисенә рәхмәт әйтте. Бөтен кеше фотоларны урнаштырды. Ярый әле менә шул челтәр бар, име? Бөтен кешенең әнисен беләбез. Бөтен кешенең кайда йөргәнлеген беләбез. Менә хәзер Иманым Камил Нурзәдә кереп китте. Ул хәзер сәхнә артында фото төшеп, аны интернетка урнаштырачак. Син алай деме, монда Нурзәдә генә түгел, монда шунда да бөтен кеше дә утыра. Менә бер көнне кайттым авылга. Урамга чыктым кич белән, урам буш. Өйгә кердем, интернетны кавыздым, ачтым, контактка кердем. Бөтен халык шунда утыра. Бөтен авыл җыелган. Бөтен авыл шунда. ВКонтакте капка төбенә. Беләсеңме, ул заманасы шундый бит инде аның Айваз. Менә элегиме кичләрен барысы бергә җыелышып, аулак өйләр ясап, рәхәтләнеп, моңланып, тальян тартканнар, име? Хәзер бергә матур итеп яшьләр җыелышып, кальян тарталар. Туктале генә, син бик кальян турында сөйләмә. Хәзер менә сәхнәгә чыгачак кеше микрофонны тартып алыр, кальян дип авызда ачтырмас, чөнки ул сәламәт яшәү рәвешен иң күп пропагандалаучы җырчыбыз. Чөнки ул тренер үзе җырчы, үзе спортчы, сәхнәдә татар эстрадасының чын баһадиры Әсхәт Тимершатыр. Yo Kazan! Вакыт үтте, өшүп китте нече ел. Сине минем йөрәк көтте, шуны бел. Сине бик тә сагынамын, көне төне. Йөрәгемдә сакланасың, алсу гел. Көт, гөлем дейсең, йөрәгемне телемлисең. Күзләремдә күрмәй дейсең, нигә? Ут, караганың, йөрәгемне яраладың. Минем җанны аңламадың, нигә? Сизелмимен чәчләреңне хуш исен. Бүген янда иркәм юксың, нигә син? Күнем булып нурын чәчсен күзләрең. Исләреңә күз төшсеннәр сүзләрем. Көт, гөлем дейсең, йөрәгемне телемлисең. Күзләремдә күрмәй дейсең, нигә? Ут, караганың, йөрәгемне яраладың. Минем җанны аңламадың, нигә?
Hayırlı kişiler. Bu isen misiniz kişiler diyecek. İsen sağlığına kelip jittiniz. Mına birinciden big zor rahmetlerimi aytesim kile. Şu kişiye kelip özünüzün ilişkisinde kütken için big zor rahmetli. Çünkü mına şu konsertler soңғы vaqtlarda big köp konsertler koya başladık. Bitinde şu hareket kişiye buluşuğa, yardım kişilerge kim ağırdan kutkarıp kalırga degen. İkinciden, mına jay ütüp gitti bizden koyaş nurları jitmedi bizge. Şuşu kileşek mına hal jırlagan jırım bilen şuşu koyaş nurların sizge jitkiresi kile. Eğer de jellenmişe kulunuzun şabıp mına şalt çıgıp dursanız, men sizge bizden jay. Çö, yo. Yahoo! Koyaş, iskide kursen eğer başmak tırtıtaş dingizlerge kirip min kitem yüzip eyde 100 milim ortan durmaşı tüzey cennette ilkte tanga kişkemeden unutma sindemin şuşu jirde jayda kildi bekit yarı kaptım bir kürüde sile min yarattım ayday nurlu yüzler yana yıldız güzler tanışlığım aldın durma kıyıp küreyim şaşkın hisen süyüp para yürek yarsıp gipsen yarat mini nazla bulsa da bir bazga varıp istek olsun. Ayağımla жылы yak jile Sizdirmişe diye bitke irkeli bizde Dulkın kaga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dingiz tiguşan biz düşmakta Cennette İlkte tanga kişkemeden Unutma Sindemin Şuşu jirde jayda kildi bekit yarı kaptım bir kürüde sile min yarattım ayday nurlu yüzler yana yıldız güzler tanışlığım aldın durma kıyıp küreyim şaşkın hisen süyüp para yürek yarsıp gipsen yarat mini nazla bulsa da bir bazga varı istek olsun. Unutma sindemin şuşu jirde jayda kildi bekit yarı kaptım bir kürüde sile min yarattım ayday nurlu yüzler yana yıldız güzler tanışlığım aldın durma kıyıp küreyim şaşkın hisen süyüp para yürek yarsıp gipsen yarat mini nazla bulsa da bir bazga varı istek olsun jayda kildi bekit
зур рахмат, исән сау яшәгез, бай яшәгез. Сәламәт булыгыз. Әсхат Дүбір Шатар. Юк, һәм иң мөһиме менә шундый яшь һәм заманча булып калышылай бит. Әсхат Дүбір Шатар. Бик зур рахмат. Ничек инде Әсхатка карагач яхшылык эшлисе килмәсен. Ул шушы мускулларын күрсәтүгә мин шулай булдыра алмыйм. Син хәтта пенсионер булып тоеласың аның янында. Әлбәттә. Мин хәтта Әсхат янына узып киткәндә аңа күзенә шалынмаска тырышам, беләсеңме? Бүген чыннан да барыбызга рәхмәт сүзләрен әйтәбез җәмәгать. Җырчыларга әйтәбез. Әнигә әле Гөлназ мин әйтәм, безнең менә шушы концертны оештыручы айрым кешеләргә, күп очракта концертта исемнәре яңгырамаган кешеләргә әйтмәскә. Һәм без булай гына рәхмәт әйтергә дип уйлаган, дик анан соңында теге икешәр җырлагач кешеләр шигырь иҗат итеп карадык. Тыңлап карагыз әле, 4 юллыклар белән әйтеп карыйк әле рәхмәтләребезне. Әйдә Гөлназ. Артистның төрле чагы була, үҗәтләнә, кире булып кылана. Рәхмәт безгә түзгәненә, концерт администраторына. Бу җирдә алкыштап алсагыз була дуслар, бу сезнең ок килеп чыкты, беразына дигәндә туры килмәде. Сезнең менә без әйткән кешеләргә рәхмәтегез дә булыр һәм безнең шигъри осталыгыбызга да рәхмәт булыр. Айбас үзеңнекен. Чираттагысы. Шәше дулкын аның төскә биткә чибәр ул артист. Карашкыдан Барби ясый, безнең гример визажист. Сәхнә уртасында җыр суза, тулы заллар җыючы. Концерт уңса, җырчы яхшы. Китек булса, тавыш куючы. Айбас. Финал өлеше бар әле. Бар әлбәттә көчлесе. Бу әле санап киткән кешеләр хәзер әйтәчәк исем янында беркем түгел. Ошагына грим бүлмәсендә салфеткалар, кәгазь сагызы, шуп урынына акча ыргытыгыз хит. Рәхмәт әйтер идән җыючы. Ярар әле бу менә тегеннән моннан килеп бетмәгән безнең 4 юллыклар булды. Менә монысын тыңлап карагыз. Әйдә Гөлназ. Шатлык килде диеп бик шатланма. Башың әйләнмәсен бәхеттән. Биек менгән чакта онытма син төшәсеңне бер көн тәхеттән. Әлеге көчле шигырь юлларының авторын танып алгансыздыр дип уйлыйм. Ул бик күп җырлар авторы. Бик күп гениаль шигырьләр иҗат иткән Ләйлә Дәүләтова. Танып кара түгел әлемне син укыганда карап торам, кайберәүләр яттан шушы шигырь юлларын менә булай кыймылдатып утырдылар иреннәрен. Инде хөрмәтле дуслар, каршы алырга вакыттыр. Чыннан да бик күп популяр җырлар авторы, шигырьләр авторы, шагыйрә, Адәм белән Хава тапшыруының авторы һәм алып баручысы Ләйлә Дәүләтова. Бик зур рәхмәт. Бу шигырь сезнең янында бик гади кебек. Онытсам, әйтеп җибәрәсез, ярыймы? Көннәр, төннәр буе тыңласа да, чыпчык былбыл телен аталмый. Яхшылыкны бик тиз оныта кеше. Начарлыкны гына оныталмый. Дус ишләрем минем бик күп дисең. Сынап кара берәр аның көчен. Акча яки ярдәм сорап кара. Дуслыгыңа бәя белер өчен. Бераз биеккәрәк менә калсам, дус туганнар арта тагында. Бер туктаусыз сөйли башлый алар. Сине яратуы хакында. Бүрәнә дип уйлый һәркем үзен. Юкса һәрбер кеше тик йомычка. Ярдәм итәм дигән кешеләр дә яхшылыкны эшли тик бурычка. Син үзеңә читтән карап кара. Нинди икәнлеген күренсен. Бер тиенсез, дәрәҗәсез калгач, чын бәяңне шундук белерсең. Чын бәхетне күрә белер өчен бик бәхетсез булып кара кирәк. Бәхет, сәламәтлек дияр өчен бик куркыныч ширләп кара кирәк. Акча бәхет түгел дияр идем, әгәр миллионнарым ташып торса. Башкалардан көнләшмәскә була. Һәр хыялым чынга ашып торса. Кирәк диеп түгел, күрсәтим дип, әйбер җыеп кеше шашына. Авыр эшләр түгел. Көнләшү һәм нәфсе җитә адәм башына. Идә шундый рәхәт булсын өчен ни барысы якты йөз кирәк. Хәзер һәр кешенең бөтен нәрсәсе бар. Күңел тынычлыгы,
бик сирәк. Тимер таштан түгел, сөю настан, жылы йомшак оя үрә бел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне күрә бел. Бик яратам диеп өзгәләнмә. Ашыкма күз яшын кыяр өчен. Сине яратканга карау кирәк. Мәхәббәттә бәхет тыяр өчен. Яраталар дип тә бик мактанма. Синең арттан килә башка ярлар. Яз җитүгә башка чәчәк чыга. Кыш җитүгә ява яңа карлар. Бик байыдым диеп шапырынма. Кереп карыйк бергә мунчага. Синең пычракларны юар өчен кирәк бик күп сабын мунчала. Мин хәерче диеп мискенләнмә. Йөреп торган чакта аяк кулың әти ни эшләр диеп карап тора. Сине кабатлаучы кызың, улың. Яхшы әти мин дип бик мактанма. Әйбер алып биреп үз балаңа компьютердан тартып ала калсаң, акыл ирәт барас син аңарга. Мин иргә баш диеп мәнсезләнмә. Бу горурлык түгел, монсы оят. Шит ятларга күз салмасын дисәң, син иреңне үзең назлап оят. Хатын начар диеп әйтмә, абзый. Син бит аны алган үзең сайлап. Я айырыл, я яхшылап яшә. Баш булырга ирән үзең җайлап. Ялгыз калсаң әгәр, бик кайгырма. Сөйгән ярың булса, булсын шатлык. Йылы-йылы парлап яшәгәнче, үзең генә булу мең кат артык. Кеше ни әйтер дип бик кайгырма. Ул сөйли дә китә, син каласың. Үз фикерең булмаганда гына кеше сүзен чынга алаласың. Алда ни көтә дип бик уфтанма. Артык борчылмауың кулай булыр. Кыштан соң яз килми калганы юк. Ходай ничек язса, шулай булыр. Кем дә ярый диеп ялганлама. Һәр кем эзли байны, тәхетләне. Кеше бәхетенә кызыкканчы, бәхетсездән яса, бәхетләне. Кайгы килде диеп бик кайгырма. Ул үтмәс, күп кенә тыела. Кояш чыгар алдыннан да башта җиргә шаулап яңгыр кыела. Шатлык килде диеп бик шатланма. Башың әйләнмәсен бәхеттән. Биек менгән чакта онытма син төшәсеңне бер көн тәхеттән. Шулай бит. Ләйлә Дәүләтова. Шагыйрә Ләйлә Дәүләтова. Изге эштә булу әле ул бер нәрсә. Менә үз-үзебезгә түбәндәге сорауны биреп карыйк әле. Эшләгән яхшылыкларыбыздан никадәр ихлас, чын күңелдән кылган гамәлләр икән. Һәрберебез уйга калыр әлеге сораудан соң. Җырчы Гөлдәния Хәйруллина да һәр игелек чын күңелдән эшләнергә тиеш дигән фикердә. Безнең динебез дә мәрхәмәтле һәм ярдәмчел булырга өнди. Яхшылыктан яхшылык көтмәдиләр. Изгелек чын күңелдән бер нәрсәгә өмет итмичә эшләнергә тиеш дигән фикер йөртә ул. Һәм бүген дә ул монда игелек кылып әлеге 1000 рәхмәт концертында чыгыш ясаячак. Концертыбызны дәвам итә Татарстанның ат казанган артисты Гөлдәния Хәйруллина. Сезгә сәламәтлек һәм бәхет теләп дуслар, Гүзәлия язган җыр Флора Шарипова шигыренә яшисезләр җирдә бар әле дип, сөенеп, шатланып, бәхетле булып яшәргә язсын барыбызга да. Гомер бик кыска бит ул, мизгелләргә тиң бит ул, күз ачып йомугына шикелле. Үкенми үткәненә, сыкрамый килгәненә, яши алда гомер бар бит әле. Тормышның таулары бик бит ул, үрләр менәселәр бар әле. Янып көеп, җырлап рәхәтләнеп, яшисезләр җирдә бар әле. Тормышның таулары
Uşaqların keşkeş, kaygı hasretler işkeş, parçalıysan bəxtinin iritesin. Ömür bir kısqa bitul, matur jırga ting bitul, mыңnar ağla yürek süründen. Tırmışlın tağlar bik bitul, ürler minesiler var alle. Yanıp kuyup, jırlap rəxətlenip, yaşaysılar jirde var alle. Tırmışlın tağlar bik bitul, ürler minesiler var alle. Yanıp kuyup, jırlap rəxətlenip, yaşaysılar jirde var alle. Yanıp kuyup, jırlap rəxətlenip, yaşaysılar jirde var alle. Yaşaysılar jirde var alle. Yanıp kuyup, jırlap rəxətlenip, yaşaysılar jirde var alle. Рәхмәт, дуслар. Зур рәхмәт. Шушылай матур итеп җыелышып килгән өчен шушындай изге концертка. Һәм инде бәйрәм дә булсын, һәрбер шушы очрашуыбыз бәйрәм булсын иде. Бер-беребезгә күңелләребезне күтәреп, күтәренке күңел белән яшәү дәртестәргә язсын. Сезнең өчен Сафия такмаклары. İdəniz tигез икән, файнер җәйдегез мәллә. İdəniz тигез икән, файнер җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Беләзегем йөзегем киярмен әле үзем. Беләзегем йөзегем киярмен әле үзем. Ятка бирер ярым түгел сөярмен әле үзем. Ятка бирер ярым түгел сөярмен әле үзем. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Ağidilning suvi ağa, suv ostidan qulmağa. Ağidilning suvi ağa, suv ostidan qulmağa. Maturlar şiberge bara, meni qaysi qiz ala. Maturlar şiberge bara, meni qaysi qiz ala. Safiya horəli, anda g'amir бар әле. Safiya horəli, anda g'amir бар әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. İdəniz tигез икән, файнер җәйдегез мәллә. İdəniz тигез икән, файнер җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сафия хорәле, анда гомер бар әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәндә сөйкәлмибез, сөйүче булыр әле. Сөймәгәндә янылмыбыз, сөйүче булыр әле. Гөлдәния Хайруллина, сезнең алкышларыгыз. Һәрвакыт кояш кебек балкып торучы җырчыбыз Гөлдәния Хайруллина.
Енді шушы жерде Гүлназ, біз рәхәтләнеп иркінләп менә шушы матур күркәм фестивальны хәйрия концертын оештыручыларга аларның исемнәрен телгә алып рәхмәтебезне җиткерергә тиешбездер. Әлбәттә, бик рәхәтләнеп һәм сез үзегезнең алкышларыгызны жәлләмәсәгез, біз кабаттан аларга 1000 рәхмәт әйткән кебек булыр идек. Киттек, Майвас. 1000 рәхмәт хәйрия фестивале партнерлары. Татарстанның Сетевая компания Ачык акционерлык җәмгыяте. Казань Экспресс Сәүдә порталы җитәкчесе Ленар Хөснуллинга рәхмәтләр. 1000 рәхмәт концертына җырлаучыларга чәчәкләрне бирүче Сәйяр Шакирҗанов гаиләсе. Фәрит Мифтаховка 1000 рәхмәтләр, Болгар хәйрия фонды башлыгы, Татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе. Һәм без барыбыз да аңлыйбыз, әгәр шушы концертка, фестивальгә мәгълүмати ярдәм булмаган булса, шушындый тулы заллар бәлки булмас та иде. Шуңа күрә аларга аерым рәхмәтебез. Мәгълүмати ярдәмчеләр, Яңа гасыр телеканалы, Татар информ агентлыгы, TMTV телеканалы, Болгар радиосы, Мәйдан каналы, Татар радиосы, Матбугат.ру интернет порталы, Азатлык радиосы, Татар Today порталы, Безнең гәҗит, Ирек мәйданы газетасы, Акчарлык газетасы, Идел журналы, Ялкын Сабан туй журналлары, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Ватаным Татарстан газетасы, Татар блогерлары нашлык зур рәхмәтләр. Һәм истәләгән татар җырчылары, тамашачылар, ягъни сез башка йөзләгән кешеләргә һәм әлеге хәйрия акциясына үзенең өлешен керткәннәргә 1000 рәхмәт. Инде 1000 рәхмәт фестивале беренче тапкыр гына оештырылмый, кемдер бәлкем исендәдер, 2014-2015 елларда Биектау районында үткән Иске Казанда Милли моңнар фестиваленең дәвамы булып тора ул. Һәм Алла бирсә, шушы фестивалебезнең дәвамы әле гыйнварда Чинчурин театрында булачак. Шуңа күрә тагын әле кабат очрашулар насыйп булыр, Алла бирсә. Һәм әлеге фестивальнең оештыручысы, журналист, җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Исакыйга миңа калса аерым алкышлар кирәктер. Башыннан ахырына кадәр шушы зур эшне җитәкләп алып барган егетебез. Әле шушы хәйрия концертының фестиваленең дәвамы да булачак. Яңа елдан соң 12 февральдә Тинчурин театры залында Ирек Абдрахмановның иҗат кичәсе буларак ул дәвам итәчәк. Махсус аерым дәвам итәчәк һәм бу концертка килгәннәр өчен кызыклы гына сюрприз да бар әле анда. Билет бәясенә 30% ташлама булачак. Инде җәмәгать, без хәзер концертыбызны дәвам иттербез, аннан соң әле тагын ирештирәсе мәгълүматларыбыз бар. Хәзер инде сәхнәгә шундый тиз генә, җитез генә җырчыбыз Айвасның иң якын дусты чыгарга әзер. Макта Айвасыз, макта. Монда беләсең, мактау артык. Мин инде аңа көн сайын ул сүзләрне әйтеп торам. Шуңа күрә монда гади генә үз итеп Илназ Гарипов дип чакырасым килә. Каршы алыгыз. Хәерле кичләр. Бер минутка туктаптың олы. Düşüp kalda turmuş arbasına. Yaktı hatireler varlar vakit. Meşakkatli günler arasında. Bir minutka barıp unut hele. Dizge düşür biz mengige tügel. Niler deyip cevap verir iken. Fanilikte iserlengen kungel. Ey şababız, vakit jitmeyme.
minutqa sabır etib Turmuş ımsındırıp durğan məldə Oqlanular gına birni turmaz Gidib barsak ruhi yarılıq əldə Bir minutqa tutabdı ol ələ İzgə düşür biz məngiga tüge Diler deyip cevap verirken Fanilikte iserlengen güne Ey şababız vakit gitmeymiş Durmuş diyen vatet uyada Bir minutta vakit taba almaymışsın Uze bir minutlar dünyada Бик зур рахмат, достар, әйтәгез әле. Безгә түгел, үзегезгә менә шундый концертта катнашканыгыз өчен бик матур итеп менә концерт карап утырганыгыз өчен үзегезгә дәрәү килеп бер кул чабабыз әле. 1-2 Инде Алла берсә, Ходай күрсә, барсы да әйбәт булачак. Хәзер инде бер мәгънәсез җыр җырлыйбыз да. Әзермесез? Әйтәгез әле, ул кулларыгызны күтәрегез әле. Опа, киттек менә шулай. Ой, рахмәт. Хәзер сул кулыгызны да күтәрегез, сул кулыгызны да. Менә шулай. Ай, рахмәт. Хәзер ике кулыгыз белән үзегезгә кул чаба алсагыз да була иде. Нигә соң әле кайнар сөюләм Избаклар өчен сиңа бу җирдә Үлеп күрсәтмәсәм минем хисләр Ялган булып күренә Син ишек, син дышан бер генә Бул бит үзеңә генә Ай-яй-яй, ярат син мине ярат Йөрәгеңә син үземә кара Ай-яй-яй, ярат син мине ярат Ярат син мине ярат Рәхмәт! Аба! Dışan vergine Bul bit üzüme gine Ay-ay-ay yarat sin beni yarat Yüreğine sin üzüme kara Ay-ay-ay yarat sin beni yarat Yarat sin beni yarat Ay-ay-ay yarat sin beni yarat Yüreğine Qarar ay-ay-ay yarat sin mine yarat Yarat sin mine yarat
Әйдәгез, кішкене генә эксперимент. Ярат, ай, ярат, сен мені ярат. Біргелі. Ай, Йөрәгіңе сен үзіме. Сен мені ярат. Рахмет сізге. Ай, ярат, сен мені ярат. Йөрәгіңе сен үзіме қарар. Ай, ярат, сен мені ярат. Ярат, сен мені ярат. Ярат, сен мені ярат. Опа! Илназ Гарипов. Татар жыры премиясы лауреаты деп иғлан еткенні ярата ол Илназ Гарипов. Дұрысыгін әйткенде, шылап та Илназ бик көп ярдәм ите тұрған кіші ул һәр вақытны хайрия концертларында шығыш ясарға деп атлығып тұра. Біздің улыбыз сыман басып тұрсын әлі мұнда Менің Илназ. достым. Рахмет, Илназ. Илназ Гарипов. Илназ, нәрсәләр әйтәсең киләме әллә? Юк, ул ярата менә шулай, ярата Сикер шунда халыкка. Илназ халыкныкы. Илназ халык артисты бит ул. Киләчәктә бер 37 елдан соң. Рахмет. 37 елдан соң 62 генә булачак. 70 булачак. Гөлназның математика Бик белән зур яхшы, рахмет сезгә. Аллага шөкер. 12 мартта концертта көтеп калам. Килегез, яме? Рахмет. Менә әле ярый сөйләштереп тордыгыз. Унтадыр ем әйтергә. Рахмет. Илназ Гарипов. Юк, шуннан да җәмәгать менә Илназ ул яхшы күңелле һәм ул һәр вакытта да ярдәм итәргә ашыгып тора. Үзе әйтеп китүенчә 12 мартта аның Казанда сольный концерты һәм ул бүген миңа калса вәгъдә бирә. Шушы концертка билет сатып алып килгән кешене бушлай кертәчәк концертына. Шуңа күрә бер дә тартынмый килегез концертына. Бүгенге билетлар белән. Инде без концертыбызны әлегә бер 15 минутка туктатып торып өчен тәнәфес фикер алышып кирик. Кем ничек килеп җитте, кем кайлардан килде һәм шулай ук бер кичкенә генә мәгълүмат файда безнең шундый бер тартма урнаштырылган. Әлеге тартмага сез әгәр теләгегез булса финанс яктан ярдәм итә аласыз. Кем күпме булдыра ала бу акчалар Анжела Вавилова исемендәге хосписта яшәүче, дәваланучы балаларга китәчәк. Гөлназ, син 15 минутлык тәнәфес дигән идең, син сөйләгәнчә инде 10 минут кына калды. Шуңа күрә, әйдә, яхшылык булсын, 20 минут ял итәбез һәм керәбез. They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom. The senoritas they sing and how they swing with that bombero. It's very nice, so full of spice. And when they're dancing, they bring a happy ring that I singing a song all the day long. So if you like the beat, take a lesson from Cuban Pete, and I'll teach you to chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom. He's a really modest guy, although he's the hottest guy in Havana, in Havana. See, senorita, I know that you would like a chicky boom chick. It's very nice, so full of spice. I place my hand on your hip, and if you will just give me your hand, that we shall try, just you and I. If you like the beat, take a lesson from Cuban Pete, and I'll teach you to chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom. Ay, ay, ay. What's the matter with that?
Айрат Фазылжанов. Менә бит ничек күңелле башланып китте безнең икенче бүлегебез. Һәм әйтеп узарга кирәк, Айрат Фазылжанов ул биюче һәм табиб һөнәрен менә шулай уңышлы гына берләштерә һәм ул хәтта медицина өлкәсендә яңа фәнгә нигез салган. Әлеге фәннең исеме денсотерапия, ягъни бию терапиясы. Әйе, без алдалап әйтмибез һәм шунысы кызык, шунысы факт дип әйтегеме? Әлеге биегән кешебез безнең минута славы тапшыруында катнашкан шоңкрыйдагыз. Тагы бер тапкыр көчле итеп алкышлый. Инде барабыз да урыннарында концертыбызны тулы көченә дәвам итүен сез күрергә әзерсез. Без аны шулай ук матур җырчыларны игълан итеп алып барырга әзербез. Әйе, һәм шунысын да әйтеп китик, бүгенге концертыбызның алып баручылары бәлкем танымый калганнар бардыр залда. Минем янәшәмдә Татар радиосы радиостанциялар шилтәре баш мөхәррире Айваз Садыров. Минем янәшәмдә шулай ук инде шушы 20 минут эчендә күлмәген алыштырырга өлгергән. Тегеп үзе шибәр, талантлы уңган алып баручыбыз Татарстанның ат казанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Безне барыбызны да бүген изге эшләр берләштереп тора һәм беләсезме, бу изге гамәлләрне кылыр өчен бернинди аралар да безгә комачаулый алмый. Һәм менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыларыбыз бар, бер артлы сәхнәгә чыгырлар. Алар хәтта Мәскәүдән шушы концертта катнашырга дип килделәр. Дуслар, елмайыгыз һәм көчле алкышлар белән башта берсен каршы алыйк сәхнәдә. Хәким, сезнең алкышлар. Исәмисез. Шалый сине уйлыйм, җилдә сине хәтерләтәм. Синдер дип борылып карыйм, кышкы җилләр тәрәз чиртсә. Син җанымда, йөрәгемдә тик син генә. Мин яратам мин. Син җанымда, йөрәгемдә тик син генә. Мин яратам мин, тик генә син генә. Килеп яңгыр ишелгәндә, пышылдавыңны ишетәм. Синең ирендәй кагыла, яңгыр тамчылары иркән. Син җанымда, йөрәгемдә тик син генә. Мин яратам мин, тик генә син генә. Син җанымда, йөрәгемдә тик син генә. Мин яратам мин, тик генә син генә.
Рәхмәт бик зур. Күрәсеңме, сенсіз гомеремнең ай кояшсыз үткән көннәрен, сине көтеп, үксеп елап, юешләнгән мамык мендәрен. Сизәсеңме, синсез йөрәгемнең дәрләп түгел, баскып януын, бәрәхәтен күрмим бу дөньяда, бу тормышта синсез калынмам. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Ишетәсеңме, тавышымны минем, һәм өтемне өзмим, көтәрмен. Синең күзләреңә генә карап, әйтер сүзе калган йөрәкнең. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Син кайдасың хәзер, мин кайда. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Безнең ара кулсызымы гына, ерагая бара, ерагая. Әйтер сүзем калган йөрәгемдә, син кайдасың хәзер, мин кайда. Рәхмәт бик зур, Гүзәлия. Рәхмәт сезгә. Мең рәхмәт. Рәхмәт. Хәерле кич, Казан. Шундый матур, изге чарада очрашуыма сезнең белән мин бик шатмын һәм Мәскәү татарларыннан сезгә зур сәламнар алып килдем. Киләсе җырым өр-яңа җырларымның берсе Тиң дус. Шәп, тугры, тиң дуслар телим барыгызга да. Кеше үзен кирәк тоя, дус ишләре күп булса, дуслары белән бүлешә, күңеле ташып тулса. Дуслык бит ул бер-береңә, тугрылыктан яра.
табу ауыр түгел, сақлау қиын білем. Якын көрген достар қойшақ, бұрылау арқа білем. Өмір юларын кешкенде, достларың ылы-түрек. Бір-біріңені оңылар үшін, достлардың болу керек. Қадірлер үшін өмірні, көңілің еркен болсын. Яныңдағы шын достларың, артыңда да дос болсын. Қадірлер үшін өмірні, көңілің күліп тұрсын. Яныңдағы шын достларың, артыңда да дос болсын. Кіші өзін керек тұян, дос ішлері көп болса, достлары білән бөлеші, көңілі ташып тұлса. Өмір юларын кешкенде, достларың ылы-түрек. Бір-біріңені оңылар үшін, достлардың болу керек. Қадірлер үшін өмірні, көңілің еркен болсын. Яныңдағы шын достларың, артыңда да дос болсын. Қадірлер үшін өмірні, көңілің күліп тұрсын. Яныңдағы шын достларың, артыңда да дос болсын. Яныңдағы шын достларың, артыңда да дос болсын. Мәскәүдән келген қонағыбыз, авторы башқарушы Гүзәлия. Мұнысы сізге, Гүзәлия. Біз әйтіп өтейік әлі залда. Аха. Рахмет сізге. Рахмет бик. Сонда үшіні алып келсеңіз. Міне бет, білесің нәрсе? Нәрсе айтасым келе, мұнда қой біреулер, Гүзәлия кетмей тұр. Қой біреулер мұнда группалап келдер, әлігі Хайрия концертіне хан бар. Мұнда Чувашия яқларынан келуші тамашашыларыбыз. Татар сұғыты, сіз қоя. Міне, бөлініп отырғандар. Иптештер, әгер де иқтибар білен қарасаңыз, мен қазір міне шушы екі Чувашиядан шыққан қыз арасына басып тұрам, һәм мені ғұмырда бұлай деп ойламаған едім. Бүгін ойларға туры келді. Неге мен Чувашияда тумағанмын екен? Сен қонаққа қайтырсың, біз сені сыйларбыз. Гүзәлия, әйдегі заны күшлі алқышлар біле ұзатабыз. Гүзәлияның әнесі менің мәрхум әбейінің дос қызы еді. Әлі нәрселер білесің сен? Қазір, әйе. Білесің, Чувашиядан келгештін, Чувашияда анда биттігі итшілер бик көп, ит білен шығыленішлер. Менға шешек керек ме екінші жылы? Бір 5-6 килограмм ит алып келсеңіз, мен шыл жетті. Бұт алып келеге жайвазға. Мен саған бұт алып шықтылар деп тұрам тегіннен. Бұт? Әйе, сыйыр бұты. Менға оның қадар көп бұла көліңіз бөлішірбіз. Бөлішірбіз, бұлай ғана болмай. Yok, білесің, сіз сәйір қарамағыз. Біздің егітлеріміз әзірленелер, шынки қазір сәхнәде шоқтай қызықлығына заманша дуэт барлыққа келешек. Білесің, мұнда татар мұңы да, һәм заманша бию де бар. Шоңа көрі, енді егітлер шыққанлар екен, бұтны көтеріп шыққанлар екен. Әйді, біз оларға қалдырып сәхнәде. Нұрбек Батулла! Ислам Уалиев! Сіздің алқышлар. Қарыбыз! Oy bala balım,
Nurbek Batullah. İslam Veliyev. Alkışlar yigitlerдің asıllarına. Nurbek, men seni fanatım. Nurbek Batullah. İslam Veliyev. Nurbek'nin fanatı Gülnaz Safarova. Gülnaz'ın biygen qarab tursanız, olar park keladilar. Bilasizmi, Gülnaz? Men olay biyib bilmayman. Bugun uyda biyib qarayashaqman. Bek zo'r rahmat Qayt yigitlar. qashqalar Siz tag'in narsada ishlamoqchi bo'lasizmi? Gulnoz bilan birga biysiz kelmayman deyman. Keladimi?
Siz bir yerге... Ой, yok, ул шапмагыз. Мен алай экспромт кына бие алмайм. Миңа без әзерләнергә кирәк. Без Нурбәгәйдә яңа елга берәр шундый бие әзерлибез. Шәп биеме? Әйе, шәп бие. Инде яңа ел дигәннән, яңа елга кадәр, яңа елда без киткән идек ял итәргә, ялгышмасам Төркиягә, минем дустым Илназ Гарипов белән. Без түгел, әйе, уйлый күрмәгез. Юк, без икенче җиргә бергә йөрибез. Ял итәргә бергә түгел. Киттек бер заманны, ятабыз диңгез кырыенда, безгә ике татар апаң була бит, ял итә торган апайлар, натуральный теге, бөтен җирне карап чыгалар башта теге. Кайда монда урын бар? Сез кайсы авылныкы, сез кайсы районныкы дип. И шундый теге тикшергән арада безгә күзе төште апаларыңның килделәр дә. Миңа күзе төште апаңның елмаю йөзендә. Мин бит сине таныйм. Мен әйтәм, ну, син бит телевизорда чыгыш ясыйсың. Син бит алып баручы мәйдан. Син бит мин бит сине яратам. Мин бит син шундый матур алып барасың. Мин инде аның саен булай алга киләм инде. Син бит Батулла малае дип мин әйтәм. Шуңа күрә безнең Нурбәк белән кайберәүләр бик еш кына ошаталар, бутыйлар. Шуңа күрә Нурбәк үзе китергә өлгердеме инде ул? Беләсеңме, минем белән дә әйе сез ошагансыз. Без туганнар түгелме? Нурбәк матуррак. Мин акыллырак. Беребез акыллы, беребез матур булырга тиеш бит инде. Просто мен Батулла малай түгел бит. Бүтін кіші менен Батулла малай түгел. Сен кім малайсың? Мен тоже Батулла, сен башқа Батулла. Монда философия биюендәге кебек сразу гына аңлап бетереп булмый. Шуңа күрә безгә уйларга кирәк. Юқар әлтеге таныды дигәндә минем дә бер вакыйга искә төште, име? Барам бер юлы шулай машинада, ну ялгыш кына нәрсәдер боздым инде, име? Туктатты мине ГАИ. Туктатты да хәзер булай карый миңа. Мин теңгә булай итеп карап торам, име? Син бит Гөлназ ди, мен әйтәм, әйе, мин Гөлназ. Син бит Сәфәрова, име? Димәдәм, мин Сәфәрова, әйе. Минем тә күңелемә җылы кирде. Хәзер мин әйтәм, бу миңа штраф сугмый, бар да яхшы. Син теге телевизорда Гөлназ Сәфәрова әйтәм, әйе. Син минем иң яратмаган алып баручым ди. Мә диде. Менә шундый бәхетле Гөлназ безнең. Безнең бәхетле мизгелләр кичерәбез без артистлар кайбер вакыт, әйе. Инде хәзер сәхнәгә шулай танылган җырчыбызны дәшербез. Аны кайларда таныйлар икән, кайларда менә син Илнар дип дәшәләр икән, Мен алгаса бөтен җирдә, бигрәк тә менә хәзер биредә, шуңа күрә әйдәгез көчле алкышлар белән каршы алыйк үзен. Биредә сезнең өчен бар, сезнең өчен Илнар Ялалов. Aramızga balık girdi, yola da zamine.
Бик зур рахмат, бик зур рахмат. Хәерле кичләр, Уникс. Бик зур рахмат сезгә шушы матур концертка җыелып, җыйналышып килгәнегез өчен. Мең рәхмәт сезгә, дуслар. Әйдәгез әле кат итеп көчле алкышлыйк әле шушы үзегезгә кул чабыйк әле, дуслар. Мең рәхмәт сезгә, Уникс. Алдагы җырны бүләк итәсем килә. Шушында утырган барлык гаиләләргә багышлыйсым килә алдагы җырны. Риваль Хисматуллин музыкасы, Гөлфия Шакирова сүзләре, гаиләм тулы бәхетем. Бабайлар әйтеп калдырган, ир кеше йорт җиткерсен. Гаилә корып, парлы булып, аннан уллар үстерсен. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Әкидик тора балалар, янда тормыш иптәшем. Бары сезнең янда гына җайлы бара һәр эшем. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Сән сау гына булыгыз, яшик бәхет шатлыкта. Көнебезне бәйрәм итик, тазалыкта, байлыкта. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Тамырга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Исән сау булыгыз, дуслар. Гаиләләрегез бердән булсын, бергә булыгыз, бәхетле булыгыз. Кайгы хәсрәт күрмәгез. Мең рәхмәт сезгә, дуслар. Гаиләм тулы бәхетем, тиң ярым, улым, кызым сезнең белән куанышта үтсен гомер юлы. Гаиләм тулы бәхетем, янда дус туганнарым сезнең белән минем өчен иң якын булганнарым. Барысы да минем өчен бик якын булганнарым, бик якын булганнарым. Бик зур рәхмәт, мең рәхмәт, дуслар. Мең рәхмәт концертында Илнар Ялалов. Алкышларны шәлләмибез, хөрмәтле тамашачылар. Шул арада, сез алкышлаган арада тагы бер яңалык килеп иреште бит әле. Гөлназ, ишеттеңме, юкмы? Менә шушы арада, гадәттә бит инде кыш алдыннан суыклар башланган вакытта вируслар йөри башлый. Һәм барлыкка килгән бик беләсең килсә йолдызлы вируслар. Һәм алар иң танылган
жырчылардан күшә икән. Әйе, мин ишеттем. Мәсәлән, Салават гриппы бар шундый. Салават Фәтхетдиновтан күчә. Авырый башлауның беренче билгеләре башта җиңелчә генә борын тыгылып китә. Берничә көннән соң тавыш тембры үзгәрә. Һәм шуннан соң үзегез дә сизмәстән сүгенә башлыйсыз ди. Сакланып йөрегез, яме? Сакланыбрак йөрегез. Тагын бер куркыныч вирус. Мониролла. Әйе, беренче билгеләре татарча сөйләшкәндә телең шуала башлый. Бер урында басып тора алмыйсың. Һәм кул аякларың үзеннән үзе адекват булмаган хәрәкәтләр ясарга керешә икән. Мониролла. Монсы ярар әле кул аяклар дисең. Бар шундый вирус фердикулез дип атала. Бу вообще нурлаттан килгән котышкыч вирус. Ул сразу килә дә, аяктан бәреп тә йыга, беренче билгеләре дә юганың сразу теге бүтән билгеләре белән килә. Куллар, аяклар селкенә башлый, бер урында басып тора алмыйсың теге. Эй, вперед дип кычкыра башлыйсың үзеннән шундый симптомнары. Менә монда теге Нурбәк биеде бит, шул фердикулез йыккан ахрысы ул егетне безгәме? Тагын бер вирус бар, бик куркыныч вирус. НЛВ. Ландыш Нигъмәтҗанова вирус инфекциясе. Ауруның билгеләре әкренләп шәш сары төскә керә башлый. Һәрвакыт тән температурасы күтәрә, югарыла. Тән кызыша, тизрәк шишенеп атасы килү теләге барлыкка килә. Шагыр итә кыскара, шалбар кыскараймы? Айва, син кара әле, кайбер апаларның күзләренә, күзләре зурайганнан зурая бара. Бармы безнең берәр теге вируссыз гына җырчылар? Бар, әлбәттә. Бу мен артыгын сөйләшми торган, үтә дә тыйнак, сабыр һәм мөлаим җырчыбыз бар бит безнең. Шундый җырчыларның берсен без хәзер сәхнәгә чакырырбыз. Сезнең каршыгызда искиткеч, моңлы тавышлы җырчы Асыл Яр. Мең рәхмәт концертында.
Рәхмәт, хәерле кичләр, кадерле тамашачылар, кадерле кунакларыбыз, ераклардан килгәннәрегез дә бардыр сезнең арада. Без сезне күрүебезгә бик шатбыз. Әлбәттә, һәр туган яңа көнне күрү һәрберебез өчен зур бәхет. Һәм инде һәр көнне күңелебез изгелек кылырга әзер булса иде. Ул бит изгелек нәрсәдер бирү яисә матди ярдәм генә дә түгел. Изгелек ул безнең ягымлы елмаюларыбызда, җылы сүзләребездә, шулай бит. Һәм инде бүген шушы матур кичәдә үземнең тагын бер җырымны сезгә башкарып узасым килә. Анысы инде яңарак җырлар рәтеннән яшәү яме дип атала. Алия Зиядинова сүзләре һәм көе. Ortaklaşıp kaygılarını, şatlıklarga söyünüp, yaşigeli birge birge, bəxtlərge tiyinip. Yazlarım var, güzlərim var, şeylərim var, kışlarım. Bizi gəlir şadlıqlarga, ömrünün ağışların. Yazlarım var, güzlərim var, şeylərim var, kışlarım. Bizi gəlir şadlıqlarga, ömrünün ağışların. Риза булып тормышылардан, кайыкчы нәфесләрне, алган изгелекләребез күтәрсен кәефләрне. Язларым бар, көзләрем бар, кышларым бар, җәйләрем. Үткәрикче гомерләрне, тоеп яшәү ямьләрен. Язларым бар, көзләрем бар, кышларым бар, җәйләрем. Үткәрикче гомерләрне, тоеп яшәү ямьләрен. Үткәрикче гомерләрне, тоеп яшәү ямьләрен. Үткәрикче гомерләрне, тоеп яшәү ямьләрен. Асыл яр. Рәхмәт бик зур. Үзеңә Достар, рәхмәт. безнең алкышлар күпме югалып торганнан соң Асыл яр зур сәхнәгә әйләнеп кайтты. Асыл яр! Күпме югалып торганнан соң без дә ниһаять сәхнәгә килеп чыктык.
Һәм аралашып алырга әзерсезме белән. Һәм шушы хәйрия темасын дәвам итсәк, күреп торасыз җәмәгать, хәйрия концертлары ай диярлек булып тора, ләкин менә мондый зур фестивальләр алар сирәк кенә үтәләр. Әмма ләкин безнең җырчыларыбыз барысы да шундый изге җанлы, алар концертта, фестивальдә катнашабыз дип атлыгып торалар. Әлбәттә, менә Илназ Гарипов. Илназ Гарипов бит инде сез күреп торасыз, аны Инстаграмыннан да күреп торасыз. Ул бүген генә түгел, ул гел хәйрия фестивальләрендә, концертларында катнашып йөри. Үзе әйтүенчә, мин яхшылыкны кеше күрсен өчен түгел, үзем өчен эшлим ди, һәрбер яхшылыгын фотога төшереп Инстаграмга язып куйганда, әйме? Яхшы дигәннән, чынлап та яхшы безнең эстрада. Менә мәсәлән, әле күптән түгел генә Илдар Хакимов гастрольләрдә йөргәндә Башкортстанда $1000 акча тапкан. Аба. Ята дитене тапкан. Ул аны алган да, әйме? Намуслы гражданин буларак полиция участогына алып барып тапшырган. Мин иремле шундый горурланам дип үкси 3 көн елаган ди Уразова. Молодец, Илдар. Илшат Валиев нишләгән? Нишләгән? Бер нишләмәгән. Бүген концертка җырларга килгән. Шуңа күрә әйдәгез көчле алкышлар белән каршы алыйк үзен бирегә. Сәхнәдә Илшат Валиев. Kilse sina Urkınış haber Min irgen yaktan Yıraktan Işana kurma Haman yaratan Aşığa kurma Yalmıştan saklan Aman yaratam, aman yaratam Yıldız olur ayaz Bugünü eğer Ağır bulutlar Patlap gitseler Karşı isken jil Kaplansa tınığa Nımbul silgine Tiksin canımda Bir şey kurma Sağışka bunga Canımda tiksin canımda Sakla suyunu taplama verir Uluq hislerini vaklama verir Uzar ömürler isken jil gibi Ömür bir güne Süyümengilik Uzar ömürler isken jil gibi Süyümengilik
Hayırlı kиш. Рәхмәт, исәмесез мөхтәрәм Казандагы яшәүче милләттәшләребез, менә шундый бик изге, җылы, кирәкле чарага җыелганыгыз өчен барыгызга да чын күңелемнән рәхмәт әйтәм. Сезнең каршыгызда тагы бер тапкыр чыгыш ясавым үземнең күңелемә дә бик җылы, рәхәт, шундый халәт. Шуңа күрә очрашуларыбыз һәр вакытта да хәерле булсын. Һәм инде сезнең күңелегездә булганга бүгенге хисләрегез шундый ярдәм кулы сузуларыгыз һәр вакыт кабатланып торсын. Чөнки бу дөньяда рәхәт мизгелләр дә була, кайбер чакта кыен мизгелләр була, кайберәүләр бик мохтаҗ була, алар ярдәмсез бу дөньяда кая барырга, кая төртелергә белми торган кешеләр дә бар. Шундыйларны онытмыйк дип барыбыз да бүгенге концертыбызда, шушы матур чарада әлбәттә өндибез, кабатлыйбыз. Әмма дә ләкин ничек тә булса барыбызга да телим исәнлектә яшик. Яратып яшик, мәхәббәт безнең йортларыбызда, өйләребездә, гаиләләребездә һәр вакытта да иң олуг һәм иң еш була торган кунак булсын. Мәхәббәтле булыйк, яратып яшик. Кемнең инде яшьләрнең әле мәхәббәтләре үз янында юк, тизрәк үсеп җитсеннәр дә эзләп тапсыннар дип әйтәсем килә. Киләсе җырым белән Фирзәр Муртазин көе, Фердинанд Гайсин сүзләре эзләп тап син мине дип атала киләсе җырым. Бер кул чабып күңелләрне җылытыйк әле дуслар. Син миңа, мин сиңа туганбыз дөньяга, ерак бит аралар кавышмыйбыз шуңа. Эзләп тап син мине, еракта булсам да, язмышым буталып, читләтеп узсам да. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җидеп ат, булмас син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җидеп ат, булмас син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Мин барам яныңа, син дә кил сыңлама. Язларда күңелләр күңелгә тартыла. Чәчәккә чәчәкләр, йөрәккә йөрәкләр. Язларда ирешә теләккә теләкләр. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җидеп ат, булмас син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Яратып яшәгән дуслар, бер-беребезгә кул чабып, күңелле кайфта булыйк. Бер бөтен булырга туганбыз җиһанга, ялгызының эзләре чуала томанда. Тик барлылар гына киртәләр, үтәләр, җирдәге тормышны мәңгелек итәләр. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җидеп ат, булмас син ятларга сөйгән яр. Син бит миңа дип туган пар. Эзләп тап син мине, эзләп тап. Уралсам да томанга җидеп ат, булмас син ятларга сөйгән яр. Син бит
Ama seni yatlarga sigen yar Sin bitmin adip doğan par Sin bitmin adip doğan par Sigen yarlarımız her şakta da yanlarımızda bulsun Yüreklerimiz mehabet bilen dolu bulsun. Rahmet dostlar. İlşat Veliyev. Rahmet. Үзеңә мең рәхмәт, Илшат. İlşat Veliyev dostlar, bizning alkışlar. Изге юлларыңда йөрүең меңе белән әйләнеп кайтсын. Шулай ук меңе белән әйләнеп кайтса, миңа калса, ярдәмнәре безнең партнерларыбызга. Алар бихисап һәм аларның исемнәрен телгә алу шулай ук дөрес булыр. Мең рәхмәт Хәйрия фестиваленең партнерлары. Татарстанның Сетевая компания Ачык акционерлык җәмгыяте. Казан Экспресс сәүдә порталы җитәкчесе Ленар Хөснуллин. Мең рәхмәт концертында катнашучы җырчыларга чәчәкләр бирүче Сәйяр Шакирҗанов гаиләсе. Siz uylamağınız ki, her bir çıkan jırşığa sahne артында ук 2 диплом һәм искиткеч матур чәчәкләр тапшырыла. Шулай ук зур рәхмәтләр Фәрит Мифтаховка, Болгар Хәйрия фонды башлыгы, Татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе ул һәм безнең белән бүген әлеге залда шушы концертта. Фестивалебезне оештыруга зур ярдәм кулын сузучылар, әлбәттә инде мәгълүмати партнерлар. Ул Яңа Гасыр телерадио компаниясе, Татар информ агентлыгы, TMTV телеканалы, Болгар радиосы, Мәйдан каналы, Татар радиосы, Матбугат.ру интернет порталы, Азатлык радиосы, Татар Today порталы, Безнең гәҗит, Ирек мәйданы газетасы, Акчарлак газетасы, Идел журналы, Ялкын Сабантуй журналлары, Бүтән дөнья татар яшьләре форумы, Ватаным Татарстан газетасы. һәм безнең көчле алкышлар татар блогерларына. Шулай ук әлеге концертка мәгълүмати ярдәм күрсәткән, үзләренең шәхси аккаунтларында, Инстаграмда информация куйган барлык артистларга, тамашачыларга мең рәхмәт. Дуслар, армадыгызмы әле? Утырабызмы? Бер килгәч утырабыз, име? 5 сәгатьтә утырабыз, 6 сәгатьтә утырабыз, урыннарыбыз бар-барда яхшы. Шаңкыра елмаеп, көчле алкышлар белән чиратагы җырчыны каршы алыгыз. Сәхнәдә Лилия Муллагалиева. Хәерле кич, исәннәрмесез, кадерле дуслар. Үземнең шушы концертта катнашуым белән бик сөенеп, шатланып килдем. Изгелек кылып яшик, сәламәт булыйк. Балаларыбыз исән сау булсын. Җан тынычлыгы телим һәрбарчабызга да. Бәхет өчен әллә күп кирәк, очучыга аясу кирәк. Игенче бәхеттән исерәк, яңа пешкән икмәк исенә. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк Барыр юлы әгәр туры булса, шулда бәхет арган юлчыга. Олы бәхет тырышкан тәртиплек, аңлы бала укытучыга. Әтияне күрә бәхетне, үз баласы булса бәхетле. Әтияне күрә бәхетне, үз баласы булса бәхетле.
Аларга бәхет түбә булса, авыруга хәле яхшырса, шагыйрь өчен бәхет кешеләрнең йөзләрендә шатлык нур тулса, бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк кирәк, изге теләкләрең кабул булыр, җирдә яшәү үзе бер бүләк, бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күк кирәк, изге теләкләрең кабул булыр, җирдә яшәү үзе бер бүләк, изге теләкләрең кабул булыр, җирдә яшәү үзе бер бүләк, бәхет өчен әллә күп кирәк, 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 дуслар! Аллаһ Тәгалә барыбызга да бар тик озын гомер, бәхетле гомер, сәламәт гомер бирсен. Рәхмәт барыбызга да залларны тутырып килгәнегез өчен. Һәм мондый концертларыбыз була торсын, файдаларын күрә торсыннар. Сау сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт. Алдагы җырыбыз әз генә дәртлерәк менә күреп торам безнең. Монда урта өлештә җырлап бии утыралар, шуңа күрә әйдәгез киттек. Ялгызлык сезне бер вакытта да урамасын, үз кочагына алмасын, шуңа күрә парлы, сөйгән ярларыгыз белән янәшәдә гомер кичерегез. Килештекме? Әйдәгез дәртләнеп алабыз. Арып китмәгез. Хоп! Эй! Кушылып утырабыз, ярыймы? Килештек? Ялгыз итмәм дип атала. Укыйм дисәң китап булам, саным дисәң сан булам, сулыйм дисәң һавам булам, сөям дигән сүз булам, саклыйм дисәң сәрең булам, сатмыйм дисәң дус булам, тыңлыйм дисәң күңелеңдә сайрый торган кош булам. Бергәләп саклыйм дисәң сәрең булам, сатмыйм дисәң дус булам, тыңлыйм дисәң күңелеңдә сайрый торган кош булам. Хоп! Чирлим дисәң дәвам булам, күрмим дисәң күз булам, әҗәл килсә җаның сорап, бирер өчен җан булам, саклыйм дисәң сәрең булам, сатмыйм дисәң дус булам, тыңлыйм дисәң күңелеңдә сайрый торган кош булам. Эй, бергәләп киттек. Хоп!
Мен рахмет фестиваль сахнасында Лилия Муллагалиева. Бек зор рахмет алғышларыңызға. Лилия Муллагалиева. Хөрмәтле тамашачылар, исегездә калдырыгыз. Бу бер көнлек кенә концерт түгел, бу хәйрия фестивале, һәм әлеге фестивальне оештыручы кеше ул журналист, җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Исхак. Әйдәгез әле аңа да көчле алкышларыбызны бүләк иттек. Ул бүген биредә берничә мизгелдән без аны сәхнәгә дәшербез. Ни өчен бер көнлек кенә концерт түгел дим? Чөнки без алга таба да Алла берсә шундый зур фестивальләрне үткәрергә ниятләп торабыз һәм сезне әлеге концертларда күрергә бик шат булачакбыз. Әйе, менә шушы фестивальнең дәвамы буларак яңа елдан соң 12 февральдә Кәрим Тинчурин исемендәге театр залында узачак 2нче концерт. Һәм менә бүген алып килгән билетларыгыз белән әлеге хәйрия фестиваленә керү сезгә 30% ташлама белән булачак. Чынлап та шулай, без концертыбызны алга таба дәвам итәбез һәм хәзер сәхнәгә искиткеч тавышлы җырчыны дәшәрбез. Һәм минемчә ул җырлаганда күпләребез уйланып, хисләр дөньясына чумып, рәхәтләнеп, ял итеп утырачаксыз. Әзер булсагыз, каршы алыгыз. Сәхнәбез түрендә Татарстанның ат казанган артисты Филүс Ахиров. Кайда син тавыш бир яшьлегем юлдашым бергәләп үтелгән иң тәүге юлбашы кайда син тавыш бир кайда җанымны үземә ярым югалттым югалттым, ялгыштым ахры. Кайда син тавыш бир, кайда җанымны үземә ярым юксына. Эзлим табалмыйм, эзлим табалмыйм. Тәгъбирләр йөртәләр, еракка илтәләр, аера ут сулар, аера ялкыннар. Кайда син тавыш бир, кайда җанымны үземә ярым югалттым. Югалттым, ялгыштым ахры. Бергәләп үтелгән яшьлегне Tuzanlar patlagan, vakıtlar taptagan. Kayda sin tavuş bir, kayda canımны üzümə yarım yugalttım. Seni yugalttım, yalgıştım ahırı. Kayda kayda canımны üzümə yarım yoksuna. Ezlim tabalmıyım, ezlim tabalmıyım yoksuna. Ezlim tabalmıyım, ezlim tabalmıyım. Kayda sin bağış bir kayda.
Бик зур рахмат. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Инде менә бу изге гамәлләр белән оештырылган концертта катнашуым һәм инде шушылай залларны тутырып килүегез, ул әлбәттә бер-беребезгә булган ихтирамлык, мәрхәмәтлек һәм игелеклек. Бер-беребезне шулай ихтирам итеп яшик, бер-беребезгә яхшы мөнәсәбәттә, җылы мөнәсәбәттә яшик. Шушы изге концертларда күрешергә насип булсын сезгә. Килүегез өчен бүген бик зур рәхмәт. Инде хәзер бергәләп кушылып җырлыйбыз. Рәхәтләнеп җырлап утырыгыз. Сез дә, мин дә белгән җыр, әлбәттә. Җиз кыңгырау. Кушыласыз. Karlar kümme kışlım uzun yolları Şımşım içe jil duzğında Şiskın vırav mınları Şiskın vırav gümüş mınar Uylada dinim hatta Dilim hattağı uylarım Yaşlıkka alıp kayda Şiskın vırav gümüş mınar Uylada dinim hatta Senin hattağı uylarım yaşlıkka alıp kayda Uylada Senin hatta Şımşım itse jil tuzğıtta Şiskın vırav mınları Baya alıp bara iken Kışlım uzun yolları Şiskın vırav mınlarında Bütkendim davuşları Işıraşular, savuşular Ayrılı sağışları Şiskın vırav mınlarında Bütkendim davuşları Işıraşular, savuşular Ayrılı sağışları Bütkendim davuşları Burra burra karlar tümme kışlım uzun yolları Şımşım içe jil tuzğında Şiskın vırav mınları Şiskın vırav dağıp bına Otlarda şabıp bına Giler idim yaşlığımdan Tiksizni alıp dana Şiskın vırav dağıp bına Otlarda şabıp bına Giler idim yaşlığımdan Tiksizni alıp dana Vırgara Otlarda şabıp bına Rahmet. Татарстанның атқазанған артисті алтын тауышы Филюс Кахиров. Рахмат, бик зур. Күңеледән нәкъ шушы кәчтүме төсле гел ак һәм аның уйлары да аклыкта, Филюс яхшылыкта. Кахиров. Тормыш шатлыклары да, усал да бик.
Балаларга бирше шафкатың, бәхет тойып яшәсеннәр иде. Шөкер Аллам, сиңа рәхмәтем. Әлеге юлларны бүген без оештырган фестивальдан китәчәк ярдәм иясе Ирек Габдурахманов иҗат иткән. Җырчыларыбыз арасында Анжела Вавилова хосписы белән һәрдаим элемтәдә торучы артистларыбыз да бар. Һәм шундый җырчыларыбызның берсе Дилә Нигъматуллина. Аныңча хосписка килеп китү ул бик файдалы. Тормышымда авыр чаклар булганда мин шунда яшәүче, шунда тәрбияләнүче балаларны искә алам. Һәм ничектер үземә җиңел булып китә кебек, тормышның кадерен белә башлыйм дип сөйләде ул безгә. Һәм Дилә шулай ук башка җырчылар кебек үк балаларга, аларның әти-әниләренә бары тик саулык, сәламәтлек теләп кала. Һәм хөрмәтле тамашачылар, шушында шулай ук алкышлар белән каршы алыгыз Дилә Нигъматуллина. Мең рәхмәт концертында. Исәнме Казан? Безнең балаларыбыз һәр вакытта да исән сау булсын иде. Кил дөньяга, балам, сезнең өчен.
Зур рахмет. Шын көңілден хөрмәтле дуслар. Хәзер инде әйдәгез әле бергәләп миңа кушылып Зөфәр Харидиновның иң матур җырларының берсен бергәләп җырлыйк әле. Әйтер сүзең, әйтеп кал. Киттек дуслар бергәләп. Буйларында үсә кара каралыган Уттан инде күңелеме сизә әйтер сүзеңе барысыман Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Кара карлыгынны җыеп ашырга өлгермәдем Мин дәшмәгәч мин дә түздем Сәременә сиздермәдем Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Кара карлыгынны җыеп ашырга өлгермәдем Ул дәшмәгәч мин дә түздем Сәременә сиздермәдем Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Ак идәлдә ике сал берсе кайны берсе тал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп кал Саныганда үкенерсең әйтер сүзең әйтеп Дилә Нигъматуллина. Дилә Нигъматуллина. Үзенең матур җырлары, Рәхмәт дуслар, шын күңелдән. Рәхмәт. үзенең матур җырлары һәм чын изге йөрәге белән сезгә матур җырларын багышлады. Хәзер инде тагы бер кешене күрербез миңа калса, әйме Гөлназ? Әйе, чынлап та әкрен генә фестивалебезне йомгаклау ягына алып барабыз, ләкин әле бу фестиваль тәмам дигән сүз түгел. Хәзер бирегә шушы 1000 рәхмәт фестивален оештыручысын чакырасыбыз килә. Журналист, җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Исхакый дуслар, аны сәхнәгә дәшәбез. Монда да буш куллардан чыкмый бит әле ул. Бик зур рәхмәт әйтәгез әле көчле итеп алкышлыйк. Чынлап та хәйрия концертлары бик күп булган заманда мондай фестивальләрне оештырып, заллар тутыру бик авыр. Рөстәм, сүз сиңа. Аллаһ рәхмәт яусын. 1000 рәхмәт сезгә, 1000гә якын тамашачы. Сезнең алда баш иям чыннан да. Бу сезнең шара, бу сезнең белән бергә оештырган шара, шуңа күрә мин монда сүзсез сезнең алда. Сез булмасагыз бу шара булмас иде. Шушы алып баручылар, шушы җырчылар булмаса бу шара булмас иде һәм без мохтаҗларга ул кадәр ярдәм итә алмас идек. Аллаһка шөкер ярдәм итәбез. 1000 рәхмәт. Бүген чыннан да бик мөһим көн. Без инде рекламада да әйттек. Бер рәхмәт 1000 бәладән коткарса,
Мең рәхмәт, ул безне бәхетле итә ала. Сез бүген бәхетлеме? Әйдәгез, күзләребезне йомабыз да. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Кабатлыйбыз, әйдәгез. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Аллаға шөкер. Былай гына әйт, Худай Тәгалә безнең бәхетне былай гына ишетмәүдән әйдәгез, катырак. Бу чыннан да үзебезгә, үзебезнең язмышыбызга, үзебезнең бәхетле мизгелләрне Худайга тапшыру һәм Худай аша менә шунда мохтаҗлар утыра шулай ук. Хоспистан килгән кешеләр, менә монда эшчеләр каядыр? Хоспистан монда сез мондамы хоспис ярды? Эшчеләр менә алар. Басыгыз әле, алкышлыйк әле аларга. Хосписның монда эшләүчеләре менә дистәләгән алар монда. Biz аларны бу әлеге концертка чакырдык. Бик зур рәхмәт, бик зур эш эшлисез. Молодцы. Аллаһ рәхмәт яусын сезгә. Тагын монда безнең Ирек абый Габдрахмановка булышабыз. Ирек абыйның вәкиле Рәмзия ханым каядыр утыра? Кая ул? Басар Рәмзия ханым. Менә Рәмзия ханым. Ирек Габдрахманов шулай ул Германиядә безнең хәзер күңеле белән ишетәдер. 12 февральдә аның иҗат кичәсе булачак тинчүрендә Алла бирсә. Бүген инде күпчелек ярдәм Алла бирсә китәчәк хосписка. Аларга Аллаһ рәхмәт яусын һәм сезгә Аллаһ рәхмәт яусын. Шуннан да менә бүтән шатлыгымны, бүтән барлыгымны сезгә тапшырасым килә һәм Худай ишетеп, бүтәнебез дә тагын да бәхетле булсак иде. Мең рәхмәт сезгә. Мең рәхмәт. Рәхмәт Рәмзия апа. Рәхмәт, Алла рәхмәт яусын. Рәхмәт Рөстәмгә. Рөстәм яңа фестивальләрне оештырып шунда очрашырга насыйп булсын. Рөстәм Исхакый дуслар, рәхмәт. Шушы изге күңелле кешенең тормышында да һәр вакыт изгелекләр генә булып торсын. Һәм әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә үзе меңе белән кайтарсын иде кылган изге гамәлләре. Без дәвам итәбез. Айваз, син күрдеңме, тегеннән берничә кеше теге тәмамланып килә фестивалебез дигәннән соң чыгып киттеләр, име? Беләсеңме, хәзер бер кеше чыкканнан соң, миңа калса хәтта кире йөгереп керәчәк әлеге кеше. Зирә чыгып киттеләр димәкче булам. Чөнки хәзер безнең фестивалебезнең кульминацион нуктасы һәм без бирегә Нурлат Мишәре Фирдус Тамаев Хоршалас Фирдус Тамаев. Покайфуем! Йомай güzel! Kaya bizde pozitif, keyif! Tırmış iti jingil tügül, tırmış kulasa. Nişler idim yanlarımda, dostlar bulmasa. Günlerimde nurlu kıyaş, dilimde ayım. Jilde jilken, kışta jilken, sin ulduz kayım. Dostlar bula bu tırmışta sana olağına. İndakıtlı kışıgına, dostlardan var. Şanlı sıkat kırav sukmi üzgermeydi sen. Dostu bulup kişle bulup, nek bizden tizle. Nişik? O var, ardınız var mı? Birleştirmeyi bizni baylık, beylemeyi ballar. Kaygı şatlıkla bölüşüp tartılgan canlar. Көпшілдәкте бірішмәдік, біз бітер ақылар. Қылышы яқталқан бұлағыз, қағын саядылар. Достар бұлар ұлттырмышта санаулығына. Ең бәкітлі кішігіне достардан ұға. Жандысы қақырау сүкмей өзгермейді сен. Досты болу, кешті болу, нәк біздің тізілі. Бірге болғандағына, бірден болғандағына, достар болғандағына. Yaşa pula. Rahmet Kilyan'a geçsin. Vakit ara hiç korkutmaydı mi irtemi? Şandısı içine tırmışta iyilik girdemi? Dostluğun asılı şunda, şu şunda kişi. Utka kirirge, tırmıl sin dostun için. Dostlar bulamı tırmıl.
достыққа қырауысып би өзгермейді сен. Досты болу, кешті болу, нәк біздің тізілер. Әуде адреналин. Qozon eshitdi. Әне қыздар әдірге пейран бүге. Достар бұлау тұрмышта санаулығына. Тәкі сазғырға ерәлмей. Сан достыққа қырауысып ми өзгермейтісі. Мужики, бұл біздің сөз. Достар бұлау тұрмышта санаулығына. Бәхетлі кішігіне достар қадына. Шын достыққа қырауысып ми өзгермейді сен. Досты болу, кешті болу, нәк біздің тісілі. Досты болу, кешті болу, нәк біздің тісілі. Qozon, рахмет. Тағын біріне жарлайын ма? Ай, рахмет. Қайырлы кеш, құрметті тамашашылар. Мишерлерден, нұрлат яқларынан қайнар сәлем. Алланың рахметі болсын. Құрметті тамашашылар, Алланың рахметі болсын. Біз енді рекламалар үшін, пиар олар үшін біз мұнда теге шығыш жасамайбыз. Шыннан да, шын көңілден. Міне, 1000 тамашашы отыра, 1000 тамашашыда 1000 түрлі язмыш, 1000 түрлі тұрмыш, кімдір иркен ақшасын алып келгендер, кімдір бұрышқа алып билет алғандар, кімдір олай, кімдір бұлай. Нешіккіне келсеңіз де сізге Аллах тағаланың рахметі болсын. Міне хайрия концерті деп айталар да, һәм сразу тұтыналар. Міне бұйығырға нешіктер міне. Едегіз, елмай келі, қарағыз әлі бір-біріңізге, қарағыз әлі, елмайғыз әлі. Сен матур деп айтыңыз әлі, 1-2-3. Во, міне қазір ашай. Өзімнің ең матур жырымды жырлысы келе. Мұнда парлы тамашашы бар ма, парлы тамашашы? Едегіз шығып бейгіз әлі шында, белый танец. Ең матур жырымды сізге бағышап жырлар едім. Жырның есімі Туйдардың сен мені деп атала. Міне ұшы жырны шын көңілден жырлайсы келі. Әшінға келгенде ең матур жырларымыздың бірісі язмыш тиінлер деп атала. Әгер жырла дейсәгізгені жырлайым. Поддержите? Все, әдәгіз кеттік. Әді, бір әкеуге ашып маған қыз бар ма? Мен де шығып сіздің біле бейірейім. Қатын нұрлатта қалды, бір өзім бүгін свободный. Можно, да? Все, біреу бар мында таған, біреу тегісі солып та келген ақыры енді біліштірмін ярар. Әді, нешік болса да ярай. Әдәгіз кеттік, паяқылы, кеттік язмыш тиінлері. Ярады! Түлкі елмайып қарағыз әлі. Ярады! Салсам ярайым? Салсам ярайым? Невозможно. Гадигіне түгел, менім сүйген яр, әйтерсің әлі, шешек бәйлемі, оқлық сафылық шешкен, шушы шешек білем, язмышымны бірге бәйлерім, көңелімде бар, шешме ағышлары, анның ғына, маңылы талышын, керек түгел миңа, башқа güzelлерді, керек түгел шетелер язмышы, біргелі, шешелімәсін, yazmıştı yenlere İnaratkan Gerçek bulganına Sigane yarın bile Zirde yaşayken Belki düzü Taşıp darıranına Elemiz bir tane seylerle Yakşıdan da yakşı табылыр дейт дағы Яңа кесілер Көтері бар Язмыш дейінлер Бір қайшанда Сөйтіп ташыламам Рәхмет язмышыма Сені тапқаныма Ерегіннен Жырға жырғына Сенің есірмеңнен
Жырға кушам инде Кайта яшьлек языма Шишелмәсін Yazmış diyemlere Yaratkan Kişin bulganına Sigene yarın bile Zirde yaşayda Belki düzen Daşıp darganına Yarattınız birbirinizi Yaratıp yaşayınız Balalarını yarattınız Rahmet kasa Rahmet Yarattınız Kasa Yarattınız Şişirmesin ile Yazmış diyenlere Yaratkan Keşin bulganına Sigene yarın bilen Yıkı düze Daşıp darganına Kadigine tüge Minim sigen yarım Eytirsen ele Şeşek beyleme Aklık saflık şişken Şuşu şişek bilen Yazmışımla Бірге бейладым Козан Мен сізді просто люблю и все Тағын бірі жырлайым ма? Потому что менің жырлайсы келе Мәскеуден қойттық бетелі Яра Бекзур Ахмет Бекзур Ахмет Нәрсе жырлайым? Гамыр өтені бәрі? Жырлайға ұшы жырны? Бұл жырны біләс менік жырлайсы келе? Шынки, ә? Нешлейм мән мені? Бие? Мен бейбеючі түгел. Яра, әді кімір өтені. Тұрып басабыз да рәхетләніп, ұңға-сұңға секірәбіз. Сіз секіргенде, мен де секірем. Вот менә шулай. В общем, шундай волна ясыйбыз. Окей? Ау. Нәрсе? Ой, менің достар келген, Урмайдан келгенлер. Әнней. Менә бит километр көп келгенлер. Бик зур рәхмәт. Адил, анда бармы біздің бірі бей тұрған жыр? Әді, зал білән бейбіз. Нәрсе бар анда біздің? Гәмір өте ошамай бұларға. Ошамай дейдегіз бейт? Бар ма? Әді, сыңға қалдымны жырлаймыз ма? Ну тұрып басыңыз да, бейіміз, әйді? Әйді, бастық. Әйді, түлкі сөздерін білмейм. Әйді. Әйді, шығыңыз шығыңыз, бейіміз. По кайфы. И тыңламады. Ызыню кая илді, анда сенің никіті, ойламаның ашқынды. Туқтатырға тіләдің, ешітмәді ерегің, менің хислер ташқының. Қая құлар, нек тыңламадың? Ағаны секіреміз. Раз, два, три, и... Мен түлкі сөздерін білмейм. Мен, короче, Ятларын киері қанты, келер қаралы кейді.
yazmış bizden geldi Bäxit yenleşeydi Nik tınlamadın? Ras, la, tri, i Nik anlamadın Anlatamadım Sen kazandın Oh Nik anlamadın Nik anlamadın Anlatamadım Sen kazandın Kulları kötüre misin ama? İyi, ras Ras, два, раз Keyiflerinizi isteyin, şimdi Hazır sikiremiz ya Kulları kötürdük 1, 2, 3 Şabalı, şabalı Sazgıra biləs mi? 1, 2, 3 Bugün sözlerim bildi. Nay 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 nay. Bu sözlerim bildi ettim mi? Vakit geçene. Bana bir. Der sıra canlı dilde. Nik yazmış bizden geldi. Gittik kulağın üstü. İyi. Nik anlamadın. Nik anlamadın. Dağın birine şarlayayım mı? İni damoy. Dağın birine da. Dağdan sikiriniz. İyi. Nik anlamadın. Nik anlamadın. Anlatamadın. Sen kazandın. Algi adrenalin. Gaza! Geliyor da! Yok alay değil. Tatarlar! Geliyor da! Kerem, ini tangan berdua. Ну скажите, что я молодец. Молодец! Рахмет, тағын біріне жырлайым енді. Тағын біріне ме? Сен қызып кеттің, еме? Ну ладно. Жырласын мұ тағын біріне? Фердос! Сен кіріп кете аласың, ләкин халық бит бізні аша бітірешек шының үшін. Ұятсызлар жырлатмадылар дейм. Жырлатамыз. Менің жырлайса келгені, сіз бит жырлатмайсыз. Фердос, шық та мына 10 жыр. Әйді, бәр 10 жырны. Yok, тағын біріне гіне, все. Қоларны көтердік. И, раз. Әйді бірге жырлаймыз. Әйді. И, бір, екі, кеттік. И, гамер өте. Неге өте? И. Yıllar arıp, yıl yımgağı, süte. Утешуке. Сездірмейше, хвальсыз кортлы, келіп жете. Яшап қалай, янып қалай. Бұл тұрмышта игіліклі іздер салый. Яшап қалай, янып қалай. Бұл тұрмышта игіліклі іздер салый. А где руки? Ойлар түге, yıllar түге. Ömür yolun var motor, düşler bizi. Armaz salmaz, yüreklerge. Jiymiş bulur, gelip gelir, merkeze. Yaşap kalır, yanıp kalır. Bu durmuşta iyilikle izler salır. Yaşap kalır,
sizi просто люблю. Покайфы. Рахмет сізге. Gömmerüde Nigelüde Köşünü günü Uyga salı Segat suğa Yaşav yeme Kırmış yeme Saklarışın Sideminde Zirde tuğa Yaşam dolu Yaşam dolu Yanıp kalır Kudurmuşta İgelikle Özler salır Yaşam kalır Yanıp kalır Kudurmuşta İgelikle Özler salır Gömerüde Gömer kile Emezirge Yana savı Hava sala Kazan sizge büyük zor rahmet Просто rahmet istiyorum Ну дайте адреналин, ну Бер, ике Yaşa balı Yaşa balı Yanıp kalır Yanıp kalır Kudurmuşta İgelikle Özler salır Yaşa kalır Yanıp kalır Kudurmuşta İgelikle Özler salır Kudurmuşta İgelikle Özler salır Bugünkü hayriye konsertine Tigen elişigiz Allah Teala barısında kabul etsin Rabbim bir Allah'ım Amin Мәңгі бітмәс энергиялы һәм иң мөһиме зур йөрәкле җырчыбыз Фирдус Тямаев. Фирдус Тямаев. Бик зур рәхмәт. Бер генә сүз әйтәм. Хөрмәтле тамашачылар, барыгызга да бик зур рәхмәт. Бер генә җөмлә. Теге дөньяга бер нәрсәне алып китә алмыйбыз. Бары тик яхшылыкны алып китеп була. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте яусын. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Рәхмәт Фирдускә, рәхмәт бүген концертта катнашкан барлык кешеләргә һәм рәхмәт сезгә, дуслар, килүегез өчен. Менә бүгенге концерттан соң, бер мизгелгә генә булса да уйлансак иде. Без кайбер вакытта шундый усал, кайбер вакытта шундый дурфа, бер-беребезгә төрттерергә яратабыз. Ләкин бит без бер-беребезгә яхшы мөгамәләдә булсак, елмайсак, әз генә ярдәм итеп җибәрсәк, чынлап та ул безгә меңе белән әйләнеп кайтачак. Әйдәгез яхшырак булыйк бу тормышта, күбрәк изгелекләр эшләп калыйк. Әгәр дә бүгенге концертка, бүгенге хәйрия чарасына килгәнсез икән, димәк сезнең күңелегез, димәк сезнең йөрәгегез изгелектә. Менә шушы изгелек сезнең тормышыгызда да еш очрап торсын. Үз гомерегездә бер кайчанда менә миңа менә шушындый очракка ләгеп, менә шушындый ярдәм күрсәтсеннәр иде дигән очраклар булмасын иде. Барыгыз да исән сау булыгыз. Һәм онытмыйк, мең бер рәхмәт, мең бәладән коткара. Зур рәхмәт, мең рәхмәт, исән сау булыйк, авырмагыз, сау булыгыз. Сау булыйк, сау бул Казан. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.